Белдең мәллә син үзеңне Югалттым дип ярыңны Йолдызларга гына сөйлә Күңлеңдәге зарыңны. Кем югалта, кемдер таба, Тормыш шулай корылган. Күзгә генә яшьләр тула, Сагышлану җырыннан. Тормыш шулай корылган. Сызласа да җан әрнетеп, Йөрәгеңнең ярасы. Яңгыр юалмый сагышны, Вакыт аның дәвасы. Кем югалта, кемдер таба, Тормыш шулай корылган. Күзгә генә яшьләр тула, Сагышлану җырыннан. Тормыш шулай корылган. Газаплардан өмет көчле, Сүнмәсен ышанычың. Бәхеткә хакың югалмый, Дөньяга яралгачтын. Кем югалта, кемдер таба, Тормыш шулай корылган. Күзгә генә яшьләр тула, Сагышлану җырыннан. Тормыш шулай корылган, Тормыш шулай корылган. Салават Фәтхетдинов! Хәерле кич! Хәерле кич! Исәнмесез! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле казанлылар, Казаныбыз кунаклары. Бүген сезгә без тәкъдим итәбез икенче 25 еллыкның беренче сезонын. О! Катырак әйттек бугай. Котлыйм әле сезне шушы икенче 25 еллыкның башлануы белән. Рәхмәт. Әйе, 25 елга план алгач, үтәргә язсын шуны. Амин. 25 елдан сезгә әле 79 гына яшь була. Кит әле. Әйе, аннан бер елдан 80 яшегезне үткәрербез, Аллаһ бирсә. Амин. Үткәрергә. Амин, шулай булсын, әйе. Җәмәгать, бу программада башлап җибәрдек бит әле. Тормыш шулай корылган дип. Менә төштәге сымак кына. Былтыр гына очрашкан идек август аенда. Нинди үзгәрешләр булды илебездә дә, Казаныбызда да, аерым гаиләләрдә дә. Төштәге сымак кына үтеп китте бу бер ел. Кемдер югалткандыр, кемдер тапкандыр. Бер нишләп тә булмый, бары да Алла кулында. Шуңа күрә күргән каяларыгыз булса, соңгысы булсын. Амин. Уңышларыгыз булса, тагын да зур уңышларыгыз алда булсын. Җырчы кеше, егет кеше үзенең бераз олыгая башлаганын үзенең репертуарында сиздерә башлый инде. Менә шул турыда җырлыйм хәзер.